Сәлем минем кадерле дустым. Шаян пластилин кабат безне мауыктыргыч мастер-класс белән шатландырырга тели. Дустым, син күбәләкләрнең ничек барлыкка килүләрен беләсеңме? Әйе, башта күбәләк корты курчакка әйләнә, аннан күбәләк чыга. Һәм хәзер без күбәләк корты әвәләячәкбез. Моның өчен безгә зәңгәр, яшел, ак, кызыл, куе зәңгәр һәм кара төстәге пластилиннар кирәк булачак. Безгә шулай ук пластик кискеч, агач таякчык та ярдәм итәчәк. Эшкә керешик. Башта зәңгәр су пластилиннан кечерәк кисәк булып алабыз, аңардан шарчык авалибыз, аннары бармаклар ярдәмендә яссы овалга охшаган узынча деталь авалибыз. Аны кәгазь битенә беркетәбез. Хәзер яшел пластилинның чираты, аңардан да башта шарчык, аннары түгәрәк башлы яссы туры пычмаклык авалибыз. Һәм зәңгәр су деталь янына беркетәбез. Бик яхшы. Алга таба барабыз. Безнең дустыбызга тагын бер зәңгәр су деталь ясыйбыз. Аннары кабат яшелне. Төсләрне шулай чиратлаштырып барабыз. Башта зәңгәр төс, аннары яшел. Дустым, син нәрсә әвәләгәнебезне аңладыңмы? Әйе, бу күбәләк кортының гәүдәсе. Минем арттан кабатла. Күрәсеңме ул ничек боргалана? Менә шулай. Күбәләк кортының гәүдәсе буразналар белән бүлгәләнгән буҗралардан тора. Ул шул буҗралары белән тартылып хәрәкәт итә. Әйе, бу детальләр ярдәмендә мастер-классыбыз герое үзенә охшаган яфракка бик тиз барып җитә ала. Күбәләк корты нинди зурлыкта була икән? Иң кичкенә кортларның зурлыгы 2 мм-дан да артмый. Иң зурлары 12 см-га кадәр җитә ди. Охо! 12 см-лы корттан нинди зур күбәләк килеп чыгуын күз алдына китерү дә кыен, шулай бит. Зур булса да ул барбер матурдыр инде. Дустым, минем белән килешәсеңме? Бик яхшы. Әвәләвебезне дәвам итәбез. Артта калмыйбыз, чөнки әле эшләр бик күп. Ул арада мин сиңа бер кызыклы факт сөйләп китим әле. Кайбер күбәләк кортлары хамелеоннар кебек үз төсләрен үзгәртә алалар. Бу аларга ерткычлардан саклану өчен кирәк. Менә шулай. Шунсына игътибар ит. Минем кайбер детальләремнең башлары очлы. Бу куртыбыз бик сыгылмалы икәнне аңлата. Ахырга таба детальләрне өч пычмакка охшатып ясасак та була. Иң мөһиме, аларның очлары түгәрәк тамчыга охшасын. Мин күбәләк кортының буҗралары белән тартылып хәрәкәтләнүен инде сөйләп узган идем. Аларның аяклары юк микән әллә дип сорыйсыңмы? Бар, әле бер генә парда түгел. Күбәләк кортларының күбесендә 3 пар булса, әйтик тишле кия күбәләге кортында барлыгы 8 пар икән. Ниһаять без дустыбызның гәүдәсен койрык ясау белән төгәллибез. Моның өчен шарчыктан очы борылган 3 пычмак әвәлә. Минем койрыгым артык озын булып чыкты әле. Аны тиз генә төзәтергә кирәк. 1-2 эш булды. Ничек матур. Афәрин дустым, булдырасың. Алга таба нишлибезме? Алга таба без яшел пластилиннан кечкенә кисәкләр чеметеп алып, шарчыклар әвәлибез һәм аларны зәңгәр буҗраларга беркетәбез. Күбәләк кенә түгел, күбәләк корты да матур булырга тели. Менә шулай, дустым. Калган яшел материалдан тиз-тиз генә корт өчен зур буҗра әвәлибез. Аны гәүдәнең иң өскөлешенә беркетәбез. Яшел буҗралар бизәксез калыр микәнни? Әлбәттә юк. Зәңгәр шарчыклар әвәлибез дә аларны яшел детальләргә беркетәбез. Син тут агачы күбәләгенең йорт хайваны булып саналуын белә идеңме? Ефәк күбәләге ирләгән җеп кием ефәген җитештерү өчен кулланыла икән. Менә нинди файдалы җан иясе икән бу күбәләк. Мыеклар әвәлибезме? Әйдә, моның өчен зәңгәр пластилиннан бик тарышлы 2 кишер әвәлибез, һәр детальнең киң өчен бурабыз һәм аларны сыныбызның булачак башы өстенә беркетәбез. Сак кына тарышларын тоташтырабыз. Афәрин дустым. Инде хәзер башка да чира җитте. Калган зәңгәр пластилинны алабыз да, аңардан зур шарчык әвәлибез. Бармаклар ярдәмендән яссы итәбез, формасы түгәрәк булырлык итеп төзәтеп чыгабыз. Килеп чыккан башны кортның гәүдәсе һәм мыеклар арасына беркетәбез. Менә шулай бигрәк уңган инде без. Хәзер кызыл пластилин безгә ни өчен кирәк икән дисеңме? Дөрес җавап күбәләк галстук өчен. Кызык яңгырыймы? Моның өчен кызыл пластилинны 2 зур шарчыкка һәм 1 кичерәк шарчыкка бүләбез. Башта тамчыга охшаган бер деталь ясыйбыз, аннары икенчесен кискеч белән алар өстендә сызыклар сызабыз һәм уртага кызыл шарчыкны беркетәбез. Агач таякчык белән шул шарчыкта тишек ясыйбыз. Очта агач таякчык белән эшләү ошадымы сиңа? Миңа да бик ошады. Шуңа күрә хәзер мин сыныбызның һәр түгәрәк деталендә шулай тишек тишеп чыгам. Менә шулай. Булды бу. Афәрин дустым.
Күз алдыңа китерәсеңме? Кайбер күбәләк кортларының башында берничә пар күз бар ди. Тик бу сирәк очрый. Шуңа да без сыныбызда 2 күз генә ясарбыз. Моның өчен безгә ак пластилин кирәк булачак. Аны 2 өлешкә бүләбез һәм һәр кайсысыннан шарчык әвәлибез. Аларны беркетер алдыннан бармаклар белән башта урын әзерлә, аннары гына ябыштыр. Бармаклар белән шарчыкларга баскалап, аларны тагы да яссырак һәм түгәрәгрәк ит. Күзләр инде әзер. Димәк, каш әвәләргә тотынсак та була. Сыныбыз тагын да матуррак булсын әле. Куе зәңгәр төстәге 2 кечкенә кисәк ал да, алардан каш яса. Аннары детальләрне күзләр өстенә беркетеп куй. Менә булды бу. Хәзер пластилин героебыз купшы кашларга ия. Афәрин. Безнең шаян кортыбыз әзер диярлек. Тик ул елмая һәм көлә алсын өчен аңа авыз әвәләргә кирәк. Моның өчен куе зәңгәр пластилиннан нәзек һәм озынча деталь яса. Аннары очларын тоташтыр. Хәзер түгәрәкнең якларын тоташтырып, аны елмаю формасына керт. Детальне урынына ябыштыр. Менә кортыбыз инде елмая. Соңрак авыз формасын кискеч белән төзәтеп җибәрәбез һәм күз каралары әвәлибез. Достым, син минем арттан өлгерәсеңме? Моның шулай икәненә һичбер шигем юк. Чөнки син бик җитез һәм оста. Безнең чыгарылышларны карый-карый кулың шактый шомаргандыр инде. Хәзер очлы агач таякчык белән күз агында тишекләр ясыйбыз һәм шарчыкларны шунда беркетәбез. Афәрин. Кара пластилин героебыз нинди сөйкемле булды. Әле ул шундый матур итеп елмая. Әйе, елмаю һәр кемгә дә килешә шул. Безнең героебыз сыгылмалы гына түгел, әле йөнтәс тә. Аның тәнен вак-вак йоннар каплаган. Аларның озынлыгы корт соңрак әйләнәчәк күбәләк төренә бәйле икән. Әйдә кискеч ярдәмендә бу йоннарны да ясыйк. Моның өчен корт гәүдәсе буйлап сызыклар сызып чыгабыз. Достым, син Лунтик һәм аның дуслары мультфильмындагы 2 күбәләк кортын хәтерлисеңме? Алар анда бик кызыклы итеп сурәтләнгән, әйеме? Әлеге кызыл баш киемнәр кигән һәм алъяпкыч япкан игезәк кортлар усал итеп шаярырга яраталар. Безнең героебыз андый түгел. Әйе бит. Хәзер әйдә сыныбыз өчен ничә буҗыра ясаганыбызны саныйк. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15-се койрык. Ура! Безнең коллекциябыз тагын бер гаҗәеп сын белән тупланды. Хәзер аны курчакларыңа һәм якыннарыңа күрсәтсәң дә була. Алар синең нинди оста кулы икәнеңне күрсеннәр. Мин синең белән сау булашам. Хуш-хуш!